الله أكبر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bütün галимнарны юктан бар кылып, тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху ва Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмд, сәнәләребез булса иде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Һәм шулай ук әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кем дә туры юлга күндерә алмас. Һәм шаһадат китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм Мухаммад бин Абдулла аның кылы һәм илчесе. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Усикум би тақваллахил азим. Иң беренче үземне һәм сезне тақвалыкка чакырам. Һәр җомга хутбасында имам тақвалыкка чакыра. Һәм без һәр җомга сайын тақвалыкка өндәү ишетәбез. Рамазан аенда ураза тотсак, бәлки тақвалы булырсыз дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Хаҗга әзерләнгәндә иң хәерле әзерлек ул тақвалык дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Тақвалыкка ирешмәсәк, җәмәгать, җәһәннәм утыннан кота алмасбыз. Җәннәт исләрендә тыя алмасбыз, Алла сакласын. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Иттақиллаһа хайсума кунт." Кая гына булмасаң да, Аллаһны исеңдә тот, тақвалы бул. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Мухаррам айы белән яңа хиҗри елы башлана. 1440 елга керәбез, җәмәгать. Мөмин мусульман яңа ел сүзләренә түгел, хиҗри сүзенә игътибар итәргә тиештер дип уйлыйм. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аның сахабаларының Мәккәдән Мәдинәгә күчеп китүләре ул бер зур тарихи вакыйга һәм безнең өчен бер дәрес булып тора. Шул вакыйганы искә төшереп, ул вакыттагы кардәшләрнең сынауларны үткәннәрен без белсәк, аңласак, үзебез өчен дә бүгенге тормышта зур файда алыр идек. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хиҗрат кылуның рухи мәгънәсен аңлата һәм аның бер төренә безне чакыра.
Вал мухаджиру ман хаджара ма нахаллаху ан. Хижрат кылучы ул Аллаһы тыйган нәрсәләрне калдыручы. Максат гынахлардан тыелу. Максат Аллаһның рәхмәтенә ирешү, Аллаһның ул биргән иманына, ул аның мәгъфиратына ирешү. Гынахлардан тыелып. Шуңа күрә, әгәр дә адәм баласы ишетә икән ниндидер сүз, әлбәттә аның калбендә ниндидер үзгәреш булырга тиеш. Ул ничектер тәэсирләнергә тиеш. Шуңа күрә мөмин мусульман хижрат сүзен ишеткәч, аның калбендә ниндидер дулкынлану барлыкка киләдер. Ул гынахлардан тыелу турында борчыладыр. Узган тарихи вакыйгаларны күз алдына китерәдер. Гомумән җәмәгать җәдвәл, ягъни календарьны мусульман ул дөрес итеп кулланырга тиеш. Һәр ел Аллаһның елы. Һәр ай Аллаһның айы. Аллаһның айы 12. Аллаһ Тәгалә Тәүбә сурасының 36-нчы аятта әйтә: "Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Инна иддаташ шухури индаллаһи 12 шахра." Карагыз. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә каршында айлар саны 12. Фи китабиллаһи яума халакас самавати вал ард. Шулай җир һәм күк барлыкка килгән вакытта күк китабында язылган. Минха арбаату хурумун. Аларның арасында 4 харам айы бар. Без беләбез. Зулкаада, Зулхиджа, Мухаррам һәм Раҗаб айлары, алар харам айлары. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә: "Залика динул каййим." Бу каида, бу канун. Бу безнең динебез. Фала тудлиму фихинна анфусакум. Ягъни бу каида, бу безнең динебез. Шуны белә торып, бу харам айлар турында белә торып, үз-үзегезгә зулымлык кылмагыз ди Аллаһ Тәгалә. Мөхәррәм ул үтеп киткән Зулхиҗҗа айы кебек, шулай ук Зулкаада һәм Раҗаб айлары кебек харам айларның берсе. Димәк, киләсе айның исемен ишеткәч, без тәэсирләнәбез. Үз гамәлләребезне, үз тормышыбызга игътибар күбрәк бирәбез. Чөнки харам айларында гынахларның җәзасы зуррак җәмәгать. Зуррак. Әмма гыйбадат өчен шул айлар хәерлерәк. Әгәр дә без ишетәбез икән, айның исеме, киләсе айның исеме, әлбәттә без игътибар. Әлбәттә без гынахлардан тыелырга тырышабыз, әмма ләкин харам айы килгәч, әлбәттә без тагында ныграк үзебезгә игътибар итәбез. Узып киткән Зулхиҗҗа айында туктап калыйк әле җәмәгать. Зулхиҗҗа айының исеме. Аны ишеткәч, хаҗ кылганнары үз хаҗларын искә төшерә. Хаҗ аның өчен гади сүз түгел. Ул хаҗ кылган. Ул Мина, Гарафа, Муздалифа сүзләрне бик яхшы белә. Калып аша үткәргән аны. Шуңа күрә әгәр дә күпмедер еллар үтсә дә,
әгәр дә мөмин мөселман ишетә икән, менә хәзер Зулхиҗҗә ае керә дип, әлбәттә ул тәэсирләнә. Искә төшерә. Күңеле тула аның, машалла. Хаҗда булуын искә төшерә. Тавафларны, җамаратларны хисләнә. Хаҗга бармаса да аның өчен Гарафа көнне ул ургаза тота һәм аның өчен Гарафа көн ул гади көн түгел. Әмма ләкин кемдер хаҗда булмаган. Хаҗга булмаган кеше ул Гарафаны аңламый. Муздалифаны ул аңламый. Шуңа күрә менә фырсат белән кулланып сезне чакырам, үндим, хаҗга әзерләнегез. Хәзер ният кылыгыз. Аллаһ ризалыгы өчен ушбу фарыз гамәлен я Раббымала үтәргә насип итсәң иде дип дуа кылыгыз. Һәм бүтән көчтән килгән сәбәпләрне кылыгыз, иншалла. Аллаһ Тәгалә чыгаручы. Һәм оннан соң сезнең өчен хаҗ сүзе, мина сүзләре таныш булачак. Һәм сез хаҗи белән, хаҗ кылганнары белән уртак тел таба аласыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә хаҗ кылырга насип иттен. Һәм кылган хаҗларыбызны кабуллардан кылсын. Мөхәррәм ул харам ае. Димәк, мөселман мөхәррәм сүзне ишеткәч, ул әлбәттә уйлана башлый. Һәм тәэсирләнә башлый. Искә төшерә башлый хадисләрне, алган гыйлемнәрне, Аллаһның әйткән сүзләрен һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу инде Муслим җинтегендә килә сахих хадис. Рамазан аеннан тыш ураза тотыр өчен иң хәерле ай Мөхәррәм ае. Шуңа күрә мөмин мөселман әгәр дә ишетә икән Мөхәррәм ае килә дип, ул нәрсә? Ул күбрәк гыйбадәткә, изге гамәлләргә, уразага хыяллана башлый. Әмма Мөхәррәм аенда бар әле бер көн, ул да булса Гашура көне. Шулай ук безнең тарихыбызда, җәдвәлебездә булган мәшһүр көне җәмәгать һәм Гашура көнен искә төшереп, ураза тотам дип хыяллана башлыйбыз. Муслим җинтегендә килә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Сияму яуми Ашура ахтасибу ала Аллаһ ан юкаффира ас-саната аллати qablahу." Карагыз нәрсә әйтә Пәйгамбер саллаллаһу. Мин өметләнәм ди. Аллаһның илчесе әйтә. Мин өметләнәм Гашура көнне ураза тоткан ураза узган елның гөнаһларның кәффарат булып торыр дип. Ягъни әгәр дә без ихлас күңел белән, Аллаһ ризалыгы өчен белән ушбу көнне, Гашура көнне гөнаһларыбыздан арынабыз дип ураза тотсак, иншалла Аллаһ Тәгалә узган елның гөнаһларын кичерә иншалла. Шуңа күрә һәр сүз, һәр ниндидер без ишеткән, әйтәм бит, җәдвәлнең исемнәре безнең калепләребездә ниндидер үзгәреш кертергә тиеш. Ураза тотыйк. Аллаһ Тәгалә биргән фырсат белән кулланыйк, гөнаһларыбыздан арыныйк. Әмма Гашура көнне ул төрле динләр һәм милләтләр шул көнне ураза тота. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул безгә 2 көн ураза тотарга тәкъдим итте. Ягъни Тәсуга көнне 9-нчы көн, бер көн алдан, һәм Гашура көнне. Һәм икенче хадистә килә Гашура көнне һәм анардан
килгән 11-нче көндә көтә торган. 2 көн нәрсә өчен? Калган динләрдән аерылыр өчен. Без Аллаһның рәхмәте белән монда Үзәк мәчеттә Тасуга һәм Гашура көннәрдә иншалла ифтар оештырабыз. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен уразага керегез һәм монда ифтарга килегез. 19 сентябрь безнең ул Тасуа 9 көн һәм 20 сентябрь ул Гашура 10 көн Мухаррамның. Рәхим итегез. Изгелек ураза белән генә шикләнмәсен җәмәгать. Төрле изге гамәлләр кылырга була. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте белән соңгы көннәрдә мөхтәсибәт, ягъни безнең районыбызны йөреп чыккач, Аллаһның рәхмәтләре яусын, безнең имамнарыбызга эш бара. Аллаһка шөкер. Үшкә авылы әле кыш көне шунда мәҗлестә без анда булган абзылар белән яшь җегетләр белән хыялланган идек. Эх, Үшкә авылында мәчет булса иде дип. Кыш көне. Бүген җәмәгать фундамент, соколь беренче этажны күтәрә башладылар. Карагыз. Гади авыл җегетләре хисләнеп, хыялланып, дуга кылып, максат итеп эшләрне алып баралар. Шулай ук трудовой авылында җәмәгать әле Рамазан аена хәтле анда авыл халкы белән очрашканда шулай ук ниятләре бар иде. Мәчет салырга дип, ма хәтле бер вагончыкта шулай үзләренең ялаларын үткәрәләр иде. Аллаһның рәхмәте бүген көнне фундаментның өстен, ягъни беренче кат, ягъни мәчет диварларын күтәрәләр. Һәм аларның максатлары менә шул кышка хәтле түбә астына керергә җәмәгать. Карагыз. Машалла. Менә бу кешеләр өчен алар мәчет сүзен гамәл белән беләләр. Гамәл белән беләләр, чөнки үзләре шунда катнашалар. Әгәр дә без ихлас үзәгебез дип әйтсәк, әгәр дә шундый сүзләрне ишеткәч, әлбәттә нәрсә? Коръән, бала тәрбиясе күз алдында килә башлый. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать анда да ремонт дәвам итә, һәм инде яңа уку елына әзерләнәбез. Шуңа күрә ихлас дип ишеткәч, кемдер ярдәм итәм дип, аның шундый бәлки хисләре уянадыр. Ә кемнеңдер бәлки үз баламны шунда илтеп Коръәнгә укытырмын дип шундый хисләр уяна. Шуңа күрә форсатны кулланып, инде әйтәм, балаларыгызны шул безнең ихлас үзәгебезгә китерегез. Анда безнең хәзрәтләребез тәрбия бирә, Коръән ятлата, әдәп, әхлак. Ягъни безнең балаларыбызны шул дини тәрбия бирәбез иншалла. Фируллаһ ли ва лакум мин кулли замб фастагфируху иннаху хуа гафур рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Кайчандыр кыягазлы җәдвәлләр һәр өйдә элнеп торалар иде. Көн үткәч, аның бер кыягаз битен йырталар иде. Бер көн үтте, яңа көн башланды дип аңлый идек. Әмма мөселман кеше ничек көнен үткәрде, үзенә хисап кыла. Яңа көнне гыйбадәттә, изгелектә булырга дип ният кыла. Яңа ай башланса, аның дәрәҗәсен, әһәмиятен белеп, гыйбадәттә, изгелектә катнаша. Яңа ел башланса, узган елына, ягъни кылган гамәлләренә хисап кыла. Димәк, яңа дигән сүзне дә дөрес кулланырга була җәмәгать, шулай бит. Яңа
сүзендә дөрес дип кулланырга була. Җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иннал имана ла яхлaqu фи джауфи ахадикум кама яхлaqu ат-thawb". Карагыз. Кием тузган кебек, эшегездә, иманыгызда тузады. Фас'алуллаху та'аля ан юджаддида ал-имана фи кулубикум. Шуңа күрә йөрәкләрегездәге иманны яңартуын Аллаһыдан сорап дуга кылыгыз ди. Карагыз ничек. Шуңа күрә яңа көн белән ниятләребезне яңартык. Яңа айда күбрәк гыйбадат кылыйк. Яңа елда тормышыбызга күбрәк планнар куйык. Иманыбызны гыйлем алу белән, изге гамәлләр белән җәмәгать безнең иманнарыбызны, үзебезнең иманыбызны яңартык. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الله أكبر الله